Татар жырын мен алып барам булып чыкты. Мен үземә дә шактый кызык ни ясадым. Теге күз йомып ачып йомып алган арада кебек тоелды. 6нчы тапкыр килеп чыга. Әйме. 6нчы тапкыр әйтәм бит әле менә булай итеп кенә. Мин әле хәтерлим, беренче тапкыр сахнага чыкканны һәм беренче тапкыр шушы сәхнәдән фестиваль тәмамланып сәхнәдән төшкәнемне менә чыкканымны хәтерлим дә, төшкәнемне хәтерлим. Нәрсә булганын, эйфория, курку, каушау һәм башка теге тискәре һәм уңай хисләр аркасында дип әйтим инде, мин анда нәрсә булганын хәтерләмим. Ләкин шунысы факт, мин хәтерлим шушы сәхнәгә чыкканны һәм менә бүген инде 6нчы тапкыр алып барам дип авыз тутырып утырам. Һәм шунысы кызык, теге дөнья үтә, гомер үтә, нәрсәгә эшләтсә дә, яхшы эшләтсә дә, начар эшләтсә дә, теге ул бик тиз узып китә икән дигән фикергә килдем. Быел үзенчәлеккә килгәндә, барысы да яңадан башлана дигән девиз слоган астында бара бит инде безнең фестиваль. Әлбәттә, бу очракта фестивальнең кайбер элементлары, кайбер түгел, гомумән идеясы һәм реализация вакытындагы элементларына әлеге төшенчә, әлеге девиз салынды. Мин монда хәзер нечкәлекләрне ачасым килми, үземә кагылышлысын гына хәзер әйтеп узырмын. Халык фестивальне караганнан соң үзе төшенергә тиеш. Нәрсә монда яңадан башлана? Ни өчен шундый девиз куелган? Ни өчен монда менә шушы бер төрле халык алдан ук үзе өчен уйлап куярга мөмкин. Теге барысы да яңадан башлана, бәлки башлангычларга әйләнеп кайтуы да билме. Шул ук вакытта барысында яңадан башлана, ул бит әле үзенә күрә бер теге шутчикларны нулга куеп, ак биттән башлау дип тә кабул итәргә була. Бу хакта фестивальнең үзендә сизелер һәм халык аңлар дип уйлыйм. Шул ук концепциядан чыгып эш иткәндә, алып барышларга да, алып барышларның җилкәләренә дә төште әлеге девизның, девиз шу кешенең авыр ягы дип әйтик. Хәтта менә бу клипларда, роликларда сез күргәнсездер аны, игътибар иткәнсездер. Гөлназ белән инде 5 ел рәттән алып барганнан соң, 5 ел түгел 4 ел бергә алыштыргысыз пар булганнан соң, 2011 елга кадәр шулай алыштыргысыз алып барышы ролендә булган Искәндәр Хәйруллин килеп кушыла роликта. Һәм шул ук әлеге дә баягы минем өчен дә бәлки ул ниндидер бер символик рәвеш мәгънәгә иядер әлеге сүз, чөнки нәкъ 2011 елда мин, Гөлназ Сафарова һәм Искәндәр Хәйруллин чыккан өчәү сәхнәгә. Иң беренче итеп менә 3 кеше һәм мин беренче тапкыр алып барган шул вакытта. 6 ел үтте һәм шул ук составта барысы да яңадан башлана. Сез 3 алып барыш. 3 алып барыш алабыз, әйе. Менә син бар сценарийны беләсең, әзме күпме сценарий. Үзегез язасыз. Гөлназ Сафарова әлеге эшкә җаваплы булды, чөнки анда вариантлар бар иде. Теге сценарийны язу буенча, теге группа Сафарова Гөлназ яза, ләкин анда аерым тагын бер креатив группа бар дип әйтик инде. Шу шаяруларны, шул текстның кайбер өлешләрен, үстәмәләрне кертүче. Сценарийны бер үзенчәлеге бар. Аны кемгә язмасын? Мин язганда Гөлназ килеп, Гөлназ үзенә үзгәртә иде аның сүзләрен, ниндидер шаяруларын хәтта кийме. Монда да шулай. Гөлназ язды. Мин шулай үземә таба үзгәртәм. Искәндәргә ул яктан җайлырак дип саныйм. Искәндәр ул профессионал, бәлки аңа җайлырак та, чөнки ул актер, ул текст буенча эшләргә өйрәнгән. Ул образга керә белә, аңа нинди текст тоттырасың, нинди текст язылган, ул аны шуны иченә кирип эшли белә. Без Гөлназ белән икебез дә бу яктан теге сценарист, күп концертларга сценарий авторы буларак, үзебез ниндидер контент җитештерүче буларак, үзебезнең әле теге карашта бар. Әле мин хәтта искә төшерәсе килә менә бу ролик төшергәндә, Салават Миңнеханов төшерде бит безгә менә бу клипны. Камера каршына килеп бастык, теге шоу. Уртада Салават тора, уң ягында Гөлназ, сол ягында мин. Ниндидер кадрны төшерәбез. Үзебез дә сизмәстән, аннан соң мен үземгә тотып алдым шул моментта. Мен әйтәм, 3
режиссер жиылган жерде деп атадым, чөнки бер заманны шундый ниде туттым мин, шундый картинада туттым үзебезне. Үшебез менә булай кирәк дип салават төшерә башлаган әйберне инде төрле образларга куя башлаган идек. Шуңа күрә бер яктан зур плюс та, икенче яктан без алып баручы актерга түгел, әйтәм бит, без әле үзебез шушы язган һәм гомумән куелган әйберне күз алдына китерүчеләрдә. Шул әйберебез безгә бер яктан булыша да, икенче яктан бәлки комачаулыйдадыр. Менә ул роликларда бит инде Салават абый да булды, Элвин Грей да булды. Аларның мөнәсәбәтләре ничегәндә? Сезнең күз алдыгызда бәхәс булдымы берәр нинди дуслашу? Барышта татар җырында күрәсез? Дип әйтер. Булай дип әйтегеме? Бу бит сугыш дип түгел бу, бары тик һәр вакытта булган буыннар ул низак дип тә әйтеп була, аралашуыдыр дип. Чөнки без аны низакка кертсәк, ул шуңа низак кебек яңгырар. Бу бары тик аның аралашуы. Шул ук «Отцы и дети» әсәреннән килгәнчә, һәрбер буын үзенчә уйлый һәм һәрбер буын үзенчә шушы үзенең фикерен хаклыга саный. Икенче буын шулай ук үзенекен хаклыга саный. Һәм алар күп вакытта тәңгәл килми дә, читтән ул нидер низак булып тоела. Бу бер низак түгел, бу тормыш, бу яшәешнең законнары. Күпмедер вакыт үткәннән соң шул ук хәзер яшь буын дигән, шунысы кызык бит, хәзер мин яшь буында дип торган артист шулай ук оннан соң киләчәк яшь буын белән аңлашылмаучанлык булачак. Хәлбуки хәзер ул теге ничек инде ул мине аңламый дигән фикердә торса да, киресенчә дә мин иманым камил, Салават Закиевич үзе дә яшь вакытта үзе теге Радик яшендә дип әйтик инде. Өстәгеләр белән теге олырак бу өлкән буын җырчылары белән, өлкән дип әйтмик, олырак дип әйтик, икенче буын җырчылары белән шулай ук аңлашылмаучанлыклар булгандыр. Ул вакытта бары тик масса күләм мәгълүмат чарасының һәм гомумән медиа, диджиталның моның кадәр җәелмәү аркасында бәлки ул чыкмагандыр. Ул вакытта бит хәзер ничек? Хәзер бар Instagram, хәзер бар интернет, хәзер бар журналистлар да хәзер әлбәттә иң беренче рәттән шушы тискәре ягын гына чагылдырырга сары матбугат бар, кешедә хайп дигән әйбер бар. Хәзер хайп. Хәзер җырчы үзе дә менә шушы аңлап алды, аның белән бәйле яңалыклар яхшы гына түгел, яман булса да ярый икәнлеген, шуңа күрә ул аннан уялмый. Шуның аркасында хәзерге менә шушы медиа аркасында бар тик ул җәелдегенә һәм ниндидер бер зур резонанс кебек. Ул гел булган, бар тик таралмаган гынадыр дип саныйм мин. Дуслашуга килгәндә, Сезнең алда кычкырышып тормадылар Юк. Дуслашмага килгәндә, мин искә төшерәсе килә Филипп Киркоров һәм Тимотиның ничә елга сузылган низагын, шулай ук Золотой граммофон вакытында башланган иде ул. Һәм алар быел бергә клипта да төштеләр, бергә яңа җыр яздылар. Шуңа күрә монда иң теге барысы да көткән дип әйтик инде, беренче рәттә үзләре дә көткән, ләкин әлегә кыймаган happy end аларның дуслашуы дип тә атамыйк, ул аларның бер-берсен аңлавы дейик. Дуслашу дип әйтеп шулай хәзер теге талашкан кебек килеп чыга. Мин андый позициядә тормыйм, алар сугышкан дигән позициядә тормыйм. Аларның бер-берен аңлавы. Сиңа тагын шундый сорау, менә татар җырын быел 18 яшен тутыра, балих була дип әйтелгән. Менә ул чынлап та үзен аклый алдымы менә 18 ел эчендә синеңчә? Үз урынын, үз дәрәҗәсен. Татар җырына тиң булырдай. Мин хәзер бәлки зур сүзләр әйтермен, эстрада белән бәйле. Мин хәзер рамкаларны алып куяса килә. Менә үз жанрында, эстрада, популяр музыка жанрында татар җыры алган, татар җыры дәрәҗәсен алган башка фестиваль бармы? Юк, дип шулай авыз тутырып әйтә алам мин. Әлбәттә, кем әле яңа гына чыгып, берничә ел гына эшләүчеләр бар име, алар 18 яшькә, алар 18 елын тутырганда нәрсә дип әйтә аларлар, анысы турында мин әйтә алмыйм. Әлбәттә, башка жанрдагы фестивальләр шулай күп гомерле, аларның жанры икенче, алар гомумән бер-берсе белән
конкурент та түгел, аларның һәрберсенең үз максаты һәм үз юнәлеше. Ләкин шуны әйтергә була. Бу көнгә кадәр 18 ел дәвамында татар җырына тиңдәш булган, аның дәрәҗәсенә җиткән фестиваль юк. Һәм 18 ел дәвамында марканы тоту, һәр елны игътибар үзәгендә булу. Монда инде әлеге сорауга үзеннән үзе җавап бирә. Үзен акладым, 18 ел әгәр дә ул шуннан да менә шушы кешедә интрига тудыра ала икән, кешене җәлеп итә ала икән, демәк ул дөрес юл белән бара һәм шушы сорауга уңай җавап булып яңгырый. С радостью. Для меня это новый интересный проект, который существует много лет, но в котором я как режиссер не принимал участие. И каждый новый проект — это новые эмоции, новые люди, новый опыт. Это здорово, это важно, и поэтому я с удовольствием пришел на встречу. Мы проговорили, что и как будет развиваться, поэтому для меня это очередной интересный проект в Татарстане. А вы знакомы вот с фестивалем, наблюдали на протяжении? Конечно, я знаком с фестивалем. Это единственный фестиваль, собственно, который показывает сливки татарской эстрады. И он является, на мой взгляд, законодателем моды в татарской песне. И каждый год смотрю репортажи. Сам не был, но обязательно просматривал итоги фестиваля. В этом году вот вы режиссер. Что вот вы, какие свои новости внесли? Какие особенности будут этого фестиваля? Ну, прежде всего, мне повезло со временем рождения фестиваля. Нам 18 лет. 18 лет — это такой период становления, период перезагрузки, когда стоит переосмыслить происходящее, наметить новые тенденции, пути развития фестиваля. Для меня эти 18 лет — это старт новых идей, старт нового формата. И я думаю, что совместно с людьми, с которыми мы делаем фестиваль, все получится, все удастся, и зрители смогут увидеть новые фишки, новые приемы, новое оформление, новый дизайн фестиваля. Но все это будет 16 декабря. Вы вот сами знакомы с эстрадой? Кого вы знаете, кого не знаете из артистов татарской эстрады? Начну с того, что, конечно, с татарстанской эстрадой я знаком. Я делаю достаточно много правительственных проектов и международных проектов. Конечно, не все участники фестиваля «Татар-жиры» мои друзья или коллеги, но, познакомившись, я для себя открыл некоторые имена, которые, я надеюсь, буду использовать и в других концертах, в других проектах. Новый проект — это всегда новые люди, и это здорово. Вместе с тем, в составе победителей «Татар-жиры» всегда есть мои друзья, люди, с которыми мы сотрудничаем многие-многие годы. Я очень рад, что фестиваль и обновляется, и в то же время есть традиции, которые чтятся уже многие годы. Дай меня звук побольше. Еще, давай, давай. Degmer yaktı ıssıza Salma ağabla tuttab vurulup kara Senin gözlerinden kim uzak Rahmetli Rabbıma Güle giderken bağrına
yana duvar tanıma. Rahmetli Rabbime. İman yüreğine canıma. Şekerden bir bulanına. Rahmet yana duvar tanıma. Usul dese yakın dostlarım O yakıldı durması diye Şartlansalar düşmanların bulması diye Ellerin üstte duranların O bezleke tügeli diye Sigen geçen gitse ulta aşkım elideyim Alga otla bir güne kilmiş irge yaz Bar kışımda jayıp durup bas Bir yakalıp durgan yakılmaz Bir yakalıp Durulsam emredin var Var güçümde şey yaptırıp bas Bir yığılıp durgan yığılmaz Avratla bir güne kilmiş irge yaz Tatar jarının kileşen көрем. Bu bizning Tatarstanda birden bir şunday zo'r masштабlı proyekt. Bugungi kunda Tatar jarchilarına şunday zo'r masштабта, zo'r уровеньде көтерілерге, өзін көрсәтергә bir урын, bir şunday bir жай дип әйтим инде. Әле 18, менә быел 18-нче ел, 18 ел шушы брендны тотып тора алгач, bu бик зур бәхет. Мен инде һәр вакытта да әйтәм, bu татар җыры проектын үстәргә кирәк, үтәргә кирәк түгел. Моны дәүләт тә күз салырга тиеш, дәүләт ягыннан да күренергә тиеш бу проект. Урысча әйтмәкче, заинтересован булырга тиеш. Монда бит bu проект Татарстанда башка андай проект юк. Ничек кенә башка проектлар менә шарга тырышсалар да, аяк чаларга тырышсалар да, менә бу минем уем гына, бер үк башка проектларны өлкәләрдә күрмим, исемнәрен әйтмим. Но татар җыры әле дәрәҗәгә үсә алмыйлар, һәм үсә алмаячаклар да. Чөнки техник яктан монда Барыс медиа компаниясына бу татар җыры акча эшләү мәсьәләсе буенча түгел, балар киресенчә үзләре акча түгәлләр. Ягышмасам 12 миллионмы, 15 миллионга кадәр монда шул сумма акча түгелә. Бүгенге көндә ул сумма үзегез беләсез, ул бик зур сумма. Шуңа күрә алар жәлләмиләр акчаны экраннарга да, фильм ясарга да, роликларга да, җырларга да, җырчыларга да, киемнәргә дә, шул ук күчтән эшләргә дә, менә бар статуялар алар һәрбер акча таләп итә. Хәзер башыңа менә шулай унга барсаң да акча кирәк. Шуңа күрә бу проект номер 1. Һәм мин бик бәхетле. Менә быел мин Алла теләсә 6-нчы Алтын барыс премиясының лауреатын алам. Мин бәхетле шушы проектта катнашуыма. Мәскәүдә дә ясыйлар бит, апрельдә менә Уфада ясыйлар, Уфада бетерделәр. Бу проектны һәрбер зур шәһәрләрдә ясарга кирәк. Россиянең һәрбер төбәгендә. Шул составтамы? Шул составтамы, кыскарак составтамы.
Мен аңлайым, ол Барыс медиа үшін теге невыгодно, русянчик болады, татаршанчик болады ол. Кірім кетірмей, файдасы yok аның. Татар халқы үшін, татар милләті үшін ол керек. Мына шо. Бұл проектларны бізге қазір мына кулозлы яшарға да татарға керек. Телебіздің сатларға керек. Біздің бітін оқа бүгінгі күнде бек зор проблемаға айналды. Әрбір артистінің өз фантазиясы. Мында енді кім ненде киім тіктіре ала, кім нешек қылан ала. Өзіме келгенде мен шеш боятып, тырнақ боятып, анда сапашкелар киіп, туннар киіп, мен олай жерларға яратмайм. Менің өзімде харизм бар. Менің жерларда нешіктер башқа шарак стиліне тәләп етмей. Менің нешіктеп етем, мен айында костюм шалбар, көлмек. Мен ол неден тайпаларға тырышмын. Нинди жыр белән нинди номинациядә Жыр рәхмәтле мин Раббыма дип атала. Ялгышмасам, әле намек бирделәр, икене дә җырлатырга исәпләре бар ахыры. Ансы дусларгадыр дип уйлыйм инде мен. Шуңа күрә бу җитди җырлар җырлаганда мин монда майка белән халат киеп чыга алмыйм, я теге гамаш киеп чыга алмыйм, аңладыгыз инде. нинди номинацияларны белмисең әле? Нинди номинация бирсәләр дә, монда бит эш номинацияда түгел. Эш катнашуда. Артистлар бер-берсе белән очраша, аралаша. Һәм үзеңнең ел буе әзерләгән җырыңны күрсәтәсең. Бу проекттан соң, менә бу татар җыр үткәннән соң, кемгә ничектер инде, мин шуның хәтлем үземә кеш алам. Минем иҗат итәсе килә, җырлар язасы килә башлый, концертлар куясы килә башлый. Ничектер бер баскычка үземне менгән кебек хис итәм. Бер зур этәргеч бирә, тайпылыш бирә. Шуңа күрә бик зур рәхмәт, кемнәр оештыра. Инде оештырган вакытта бәхәсләшү була инде ул. Кайр вакытта үпкәләп тә аласың. Гел җайлап кына бармый бит инде ул. Кайр вакытта әйтәләр, бу җырыңны җырлама, бу җырыңны җырла, бу киемеңне киме, бу киемеңне ки дип. Андый бәхәсләшүләр миндә булгалады. Һәм ул әйбәт, булырга тиеш ул. Азы бул бөтен әйберне мактап кына барып булмый бит. Аерма бар, беренче тапкыр Алтын Барыс премиясы татар җырына катнашасың дигәч, мин беренчедән ышанмадым, чөнки ул минем хыял гына иде. Безнең әйткәндә хыялда да юк. Минем әниемнең хыялы иде ул. Безнең әтиебез вафат булгач, яни шунда татар җырын карап, җырлап утырган иде, улым, син ошо татар җырында бер күребез микән инде дип. Һәм мин иң беренче билет сатып алдым әнигә. Яни минем шәшәтләр белән килеп утырган иде. Мин җырлаганнан соң анда бит менергә ярамый инде, тамашачыга астан бирәләр. Һәм мин үзем җырлыйм, прожекторлар яктырта, кемдер чәчәк суза. Күрәсем әни. Без бер-беребезгә карадык да аңладык. Бүгенге көндә дә ул хисләрне аңлатып бетереп булмый. Быелгы татар җырына катнашасың дигәч, шулай ук шатландым. Мен инде әзерлек белән барам. Әзерлек белән барам. Димәк, быел да алганнар икән. Болай гына түгел. Димәк, мин үземне тагын да әйбәтрәк күрсәтергә тиеш. Тәрбияле җыр җырларга тиеш. Һәм мин шулай дип уйлыйм инде. Барыбер эчемдә шатлык кичерешләрем бар. Киләчәктә дә насыйп булсын, киләчәктә дә минем катнашасым килә дип әйтәсе килә инде. Шуңа күрә бик зур рәхмәт. Чакырганнар өчен яшәсен, үссен һәм тәрбияви проект булып калсын. Мин бит инде елда гел кызу җырлар җырлыйдым, энергичный җырлар җырлыйдым, бип җырлыйдым. Үткән ел һәм быел мин әзрәк салмак җырлар җырлыйм. Чөнки әзрәк барыбер җырчының стиле алышынырга тиеш.
Мин белә идем, бу җырны яздыргач, студияда мин беләм, бу җыр татар җырына барачагын. Алтын барыс, менә 6 тапкыр катнаштым. 6-сында да білдім кайсы җырлар чыгачагын татар җырына. Һәм минем там бер хит яздым быел. Җырлар яздым, аның берсе хит, мин беләм, икенче елга ул җыр барачагын. Син әүлиямы әллә? Әүлия түгел, ничектер күңел ничектер тыюлык бар дип әйтимме. Бәлкем ялгышырмын да. Ялгышсам да үпкеләмәячәкмен. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.